Исәнмесез, кадерле дуслар. Менә тагын очраштык. Комментарийга языгыз үземә, кайсы яклардан сез? Көтәм сезнең язганны. Рәсиме безнең белән. Бүгенге очрашуыбыз нинди темаларга кагылыр, шулар турында әйтеп китәм. Үзебезнең ураза бәйрәмебез турында булыр. Ни өчен ураза тоталар, нигә тотарга кирәк? Нинди аның файдасы бар безгә? Ул турында сөйләшеп кирбез тоже. Икенче тема ЖКХ. Өченче тема инде кредитлар турында да әйтеп китермен. Дүртенче тема ул инде сайлаулар. Нигә кирәк ул сайлаулар? Кабатлап әйтергә туры килә инде, чтобы кешеләр аңласын өчен. Оренбургтан бик шат. Хәерле кич, дуслар, хәерле кич. Менә бүген инде 5 июнь. Кичә генә ураза гаете, бәйрәм булды. Мәчетләргә бардык бит инде. Менә шундый ни килде инде башка. Мен әйтәм, сезнең белән сөйләшеп алырга кирәк, наверное. Менә ураза тотуның нинди ни бар? Яхшылыгы. Нигә элеккеге заманнан мөселман халкы ураза тоткан? И рус халкы да бит инде теге. Алар да ашаудан тыелып торалар. Менә Аллаһ Тәгалә ни өчен шулай кушкан? Ураза тоткан вакытта инде безнең организм бөтен ашказаны, бөтен организм жол итә. Азык эшкәртергә кирәкми, елга бер тапкыр без үзебезнең нибезне, органнарыбызны ял иттерәбез, чистартабыз. Бу табигый әйбер инде. Табигый әйбер, шуңа күрә мөмкин кадәр кеше инде ураза тотарга, аны инде теге медицина ягыннан да бит инде теге диета, теге бу дип әйтәләр бит инде. Безнең менә үзебезнең Аллаһ Тәгалә безгә шулай кушкан инде ризыктан тыелып торырга. Безнең мөселманнарда бу инде бигрәк кешенең рухи көчендә сыный. Безгә суда эчәргә ярамый. Таң атканнан нигә хәтле, кояш батканчыга хәтле. Суда эчәргә ярамый, азыкта кабарга ярамый. Рус кешеләре әле ул ниндидер ризыклардан да ашыйлар. Балык ашарга ярамый соң инде. Аларның әле ризык ашыйлар. Безнең менә 30 көн буена, бер ай менә шундый ризыктан тыелып тору. Бу инде безнең үзебезнең рухи көчне сыный бердән. Бик җиңел түгел ул, суда эчмичә, ашамыйча дагын Аллаһ Тәгаләгә алдында турылыклы булып, Аллаһ Тәгаләне барлап һәм берләп намаз укып, менә шулай ураза аенда үзеңне мөселман, чын мөселман итеп күрсәтү. Форсаттан файдаланып, дуслар, тагын бер тапкыр сезне котлыйм үзебезнең ураза бәйрәмебез белән. Исәнлек, саулык үзегезгә, балаларыгызга, барлык якын туганнарыгызга. Җан тынычлыгы бирсен Ходай. Җан тынычлыгы булмаса, ширләр дә килеп чыга, шуңа күрә аннан соң әйтәсе килә инде. Монда ураза тоткан кешеләр бармы? Или киләчәктә уйлаучылар? Менә мин үзем уразаны бер ай түгел тулы тотмадым. Беренче тапкыр мин тоттым, бер атна тоттым, бүленеп тоттым инде мин аны. Әле һәркемнең үз вакыты була торгандыр инде. Менә шу дин юлына чынлап басырга һәркемнең үз вакыты килеп җитә торгандыр дип әйтәм. Менә минем өчен дә бу вакыт килеп җитте. Менә шушы дөньядагы булган вакыйгалар, авырлыклар, бөтенесе этәргеч бирде инде. Менә шуңа күрә бүген сүземне шул үзебезнең дин турында сөйләүдән башладым инде. Менә нәрсә белән без аерылып торабыз? Аерылып торабыз, менә Аллаһ Тәгаләне барлаган, берләгән, күңеле белән ышанган кешеләр һәм ышанмаган кешеләр инде. Аллаһ Тәгалә юк ул дип әйткән кешеләр. Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген белгән кеше
карап торышка ук аерылып тора ул менә. Тыныч күңелле, шундый сабыр холыклы, кешене кимсетмей, рәнҗетми торган, менә чын дини кешеләр, ураза тоткан кешеләр, намаз укый торган кешеләр, Аллаһ юлында булган кешеләр, алар бер вакытта да кеше рәнҗетмиләр, усал булмыйлар алар. Аларның җаннары тыныч була, менә шул укыган намазлар бөтенсе кешене тынычландыра. Ички яктан күңелең тыныч була. Кырыеңда теге усал кешеләр очраса дагы, аларга сезнең уже ниегез, нәрсә дип әйтергә инде татарча, аларга карашыгыз үзгәрә инде. Теге усалга усалша иттереп, минем әби әйтә торган иде, ташка аш белән атырга кирәк дип. Менә чын дини кеше ташка аш белән ата инде. Сезгә теге усаллык күрсәткән кешегә дә сез елмаеп карап, аңа теге агрессив җавап бирмисез инде. Менә шуның белән аерылып торалар инде. Менә якын тирәгездә шундый усал кешеләр күрсәгез инде, теге русча әйткәндә теге грубый кешеләр күрсәгез инде, алар инде Аллаһыдан әзрәк кенә ераклашкан, әзрәк сатана, теге шайтан алар белән идарә итә. Менә шуңа күрә шайтанны китермәсен өчен инде әзрәк Коръән китапларын укырга кирәк, менә шуннан башлана инде. Ярар, бу теманы нитеп куйыйк инде. Әле бүгенге көндә безнең бик җитди ниләребез бар. Темалар, менә бу инде безнең кайсы илдә яшәгәнне беренче сорау. Кайсы илдә яшибез микән без дә? Әйдәгез бергәләп яңа баштан бу турыда сөйләшеп китик. Күп кеше аңламый, бәлки бүген мине беренче тапкыр тыңлаучы кеше бардыр, әйме? Бу язманы сез бүтән кешеләргә биресез. Эфирда беренче вакытта, әле минем эфирлар татарча яңа гына чыга башлады. Беренче вакытта бик күп кеше булмый инде, ул русча эфирларга дагы анда 10 кеше, 15 кеше шулай киләләр инде. Аннан соң инде теге кешедән кешегә күчеп, роликларны теге кулдан кулга передавать итеп, кешеләр белә и уже белеп торалар. Менә безнең инде чаршамбы көнне безнең каналда татарча әзрәк русча да катышып китә инде шунда. Безнең менә турыдан-туры эфир. Турыдан-туры эфирда сез үзегезнең сорауларыгызны бирә аласыз. Менә мин монда язып куйдым, үткән эфирда тоже сораганнар иде. Кем турында? Тараскин турында сөйләргә, аның турында да сөйләп китермен. И пенсиялар турында инде тоже сораулар бирүчеләр булды. Аның турында да менә сезнең комментарийларыгызны, сорауларыгызны видеоның астында без карыйбыз, җавап бирәбез барсына дагы. Теге җавап бирмәде бу, күрмәде минем сорауны дип уйламагыз. Язган сорауларыгызны без эфирдан соң да барыбер карыйбыз, карап торабыз. Дуслар, менә теге коммуналь хезмәт күрсәтү ни турында инде сезгә әзрәк әйтеп китәсе килә. Менә без совет гражданнарына шундый ярдәм күрсәтә башладык инде. Бүтән кешедә бит инде теге белемле түгел, белеп бетермиләр, законнарны белмиләр инде име. Эшкә йөри инде, кеше вакыты да юк инде. Менә бу идарә итә торган ниләр, компаниялар, алар инде теге посредниклар. Безгә әйтмичә генә, әкертен генә бездән качырып, менә бу коммуналь хезмәт күрсәтү ниләрен акча федераль бюджеттан күчә. Бу түләнгән уже, менә идарә итүчеләр, теге җәяшендә дип әйтәм инде хәзерге властьлар, менә шул форсаттан файдаланып, ничек инде ул алар бердә түләмәскә тиеш. Советлар Союзында без тоже түләдек, но бик аз, шундый символический гына сумма иде ул. Зарплатаның, эш хакының, бөтен семьяның киременнән 1% иде ул. Мин просто үзебезнең менә шул 90-нчы еллар тирәсен алам. Ул вакытта менә 300 сум семьяның киреме иде безнең, 1% иде инде ул. 2 бүлмәгә 3 сум. 3 сумда анда 16 тиен идеме соң инде. Хәзер чагыштырып карасагыз, менә нинди югары күләмдә без коммуналь хезмәте күрсәткәнгә түлибез. Менә үзегез уйлап карагыз, менә логический мышление, менә логик яктан менә чын барлыкка карап фикер йөртү. Ни өчен соң инде без бу дөньяда, бу җирдә бөтенебез бер тигез туабыз бит инде, бөтен байлыклар Ходай Тәгалә бит инде безне яраткан икән. Ул табигать байлыклары белән бергә безгә рәхәтләнеп, Мензил апа исәмсез, рәхәтләнеп
менә мотор иттереп бәхетле генә яшәргә дип яраткан бит инде Аллаһ Тәгалә. Менә шундый паразит кешеләр үзләрен өскә чыгарып, безнең өстән безнең акчаларны алып, менә шундый рәвештә яши башладылар хәзер име. Бу инде шуның кадәр котырдылар, бу паразитлар, ничек була соң инде паразит сүзе? Әрәмтамак. Әрәмтамаклар шуның хәтле котырдылар, аларга инде җитмей. Һаман аның суммасын арттыра баралар. Менә статистика буенча, иптәшләр, безнең зарплата артмаган 5 ел эчендә, менә соңгы 5 елда безнең зарплата артмаган. Менә уйлап карагыз. Электричествога да арттырып куялар, газны да әкрен генә арттырып куялар. И шулай иттереп безнең кесәдән акчаны шундый оятсыз рәвештә бернинди законга таянмыйча, менә шулай иттереп акчаны алалар инде. Менә без управляющий шушы компанияларга шундый шаблоннар әзерләдек. Минем үземнең менә башлаган шаблоным, мин аны әзрәк корректировать иттем инде. Сезнең белән бүлешә алам, бу эфирның астына үземнең электронный почтаны куярмын. Кызыксынган кеше миндәген эшләп карар идем, управляющий компанияларга язар идем, әзрәк көрәшеп карыйсым килә дисәгез, мин сезгә җибәрәм документларны. Бүген инде мин видеороликта язган идем. Аны әле иртәгә генә выложу, наверное, шушы коммуналь хезмәте күрсәтү турында, потому что бу проблема бик җитди проблема. Кайбер кешеләрнең акчасы на самом деле юк. Менә шушы коммуналь хезмәте күрсәткәнгә түләргә дә ул даже 5000-гә кадәр барып җитә кышкы вакытта инде. Җәй көне юк инде, аның хәтлек булмыйдыр инде. 2,5 шул тирә була бугай инде. 2000 ярым да ул бик күп акча безнең өчен. Хәзер кибетләрдә тоже продукциянең бәясе арта бара. Кайсыяклардан тагын роза тота алмадым. Ул бит инде, если сезнең сәламәтлегегез нитмәсә, ярамый бит ул гөнаһка, ширләгән килеш ураза тотарга ярамый. Шуңа күрә ширле килеш ул тыела. Ансы инде дөрес булмый, если син ширлисең икән. Менә шуңа күрә ширләгәнче теге алданрак нитергә кирәк инде. Пока сез ширләгәнче, менә үзегез чистарыну, чисталык, менә ул тахаратлар бөтенесе бит инде шул сәламәтләндерү өчен, гомеребезне озайтыр өчен. Ярар, читкә таеп алмыйк, мин шул ЖКХ турында сөйлим бит инде. Менә хәзер мин инде үзебезнең дәүләтебезнең гражданнарына, Татарстандагыларга ярдәм итер өчен шундай система ниттем инде менә үзем. Беренче обращение, беренче заявление, аннан соң алар отписываться итәләр инде теге килде китте әйберләр язып, сезгә җавап кайтаралар теге кайтарырга тиеш булганга күрә. Аннан соң инде менә шул килде китте җавапка ответ аларга прокуратурага язабыз инде. Менә җавап бирмәделәр, минем хокукыма ниттеләр, каршы килделәр минем хокукыма. Ул прокуратурага шаблонны да тоже бирәчәкмен. Бу роликның астына ссылка белән куеп карарга маташтым инде мин роликлар астына. Что-то ачылмый ул ссылка белән. Менә шуңа күрә мин лучше үземнең почтаны куям, ә сез шул почтага язасыз. Например, Фейрүзә или Фейрүзә Васимовна. Мин тоже ЖКХ проблемасы белән нитәс идем, көрәш башламакчы идем, миңа бирегез әле ул шаблоннарны дип. Мин сезгә җибәрәм. Анда безнең СССРның 2-3 документы, тагын сезгә инде желательно инде справка гражданина СССР безнең бүгенге көндә без бөтен кешене Советлар Союзы гражданнарын вакытлы справка белән тәэмин итә алабыз. Шуңа күрә берәр нинди совет документы булса, прикладывать итәргә ул яхшырак була. Значит, аларга беренче обращение, алар сезгә ответ бирә, анда не по существу, алар документлары юк сораган. Это однозначно, хәзер инде моны миллион кеше тикшереп карады. И алар продолжать итәләр, что халык не бит инде надан, отписаться итәбез дә, шуның белән бетте. Менә шуңа күрә инде прокуратурага тоже шаблонны бирәчәкмен.
иренмәгез, прокуратураны тикшерәбез тоже, ничек алар эшлиләр. Минем очракта прокуратура белән коррупция нитте инде. Алар договорились үзара, и прокуратура миңа шундый җавап бирде. Состав преступлений, нарушений не найдено дип име. Көнке бугачык бит инде име. Настолько акчага көйләнгән, все, алар үзара сөйләшкән инде уже. Билгеле бит инде бу. Дип. Аннан соң мин инде бу җавапларны, теге килде китте җавапларның бөтенесен бер папкага җыйдым. Якын киләчәктә хәзер аларның һәрберсе бөтен фамилия менә шушы җавапларда, которые язылган, бөтенесе җавап бирәчәкләр. Теге кайгырмагыз, что сезгә дөрес җавап бирмәделәр анда дип. Җыеп барыгыз менә бу ниләрне, отпискаларның бөтенесен, килде китте җавапларны бер папкага. Барысы өчен дә җавап бирәчәкләр. Бер дә кайгырмагыз. Бөтенесе, кемнәр видеога төшкән анда теге кычкырып Советлар Союзы гражданнарына, кем беспредел белән шөгыльләнгән, анда мәсхәр иткән безнең халыкны, алар бөтенесе җавап тотачак. Бер дә борчылмагыз. Әле менә язырга маташкан идем безнең генеральный прокурор Теплоев АГ мөрәҗәгать чыгарды. Менә шуны инде без бит инде үзебезнең канал бар, транслировать итәбез. Менә мин тоже это укырмын аны. Бик интересный итеп язган безнең генеральный прокурор. Ну, судов нет, ансы билгеле бит инде. Беләсезме, тагын әйтәсе килә минем. Менә бу Российский Федерацияны. Инде хәзер Российский Федерация юк дигән сүзләр ничектер уже колагы ишетми башлады кешенең. Российский Федерация, беләсезме, театрлаштырылган, алдан язылган сценарий буенча бер олы театральный шоу. Бу театральный шоуга керә, значит, Государственная дума дигән театр, да, әзрәк зуррак. Оннан соң тагын бер театральное представление суды, которые вывесканы алмаштырып куйдылар. Народный суд дигән нәйме, вывесканы выдернули и городской суд дип язып куйдылар. Народный түгел бит инде ул. Назначайттылар, выбирать итмиләр судьяларны. Оннан соң прокуратураны тоже вывескасын гына поменяли, городской прокуратура дип име. Менә прокуратура дигән шоу театральный, МВД дигән шоу театральный, менә Севия, Королевство кривых зеркал. Вот. Менә шул, мин атадым моны. Менә шул гомумән театрлаштырылган шоу. Кеше бит ышанып, беләсезме, телевизордан шул Госдуманы карап утыра бит инде. Шунда депутатлар анда теләсә нәрсә сөйлиләр, анда бер дөрес нәрсә юк бит инде. Алар анда җыклыйлар, анда гырлап җыклыйлар. Аларны инде интернетта күп фотографиялар алар турында. Алар ил белән идарә итү турында иптәшләр уйлап та карамыйлар. Беләсезме? Алар анда җай итәргә баралар, и шуларга акча түләп, беләсезме? Без шушыңа түзеп торырга тиешбез инде. Күлке бит бу. Юк инде, конечно. Ну, хотя бы менә сезнең көчегездән килгәнчә көрәш алып барыгыз инде. Менә управляющий компанияларга итеп бирмәгез инде үзегезнең акчагызны. Бу билгеле бит инде. Алар кесәсенә генә кирип утыра. Бер нинди доннарны рәтләргә китми бу. Бөтенесе менә урлыйлар. Якобы теге законлаштырганнар дөрес дип инде күпме информация. Менә мин 37 минутлык булды инде ул менә теге аларның теге килде китте җавапларына җавап әзерләдем видео рәвешендә. Мин аны бүген вакытым булса бүген выложу каналга. Менә шул видеоны рус телендә ул, потому что рус телендә булса охват күбрәк була. Управляющий компанияларыгызның если электронный почталарын белсәгез, но белмәсәгез интернеттан таба аласыз. Язасыз да поисковикка, например, управляющие компании жилье, контактные данные дип. Ну, мин үзебезнең компанияны гына әйттем инде. И шунда инде керәсез нигә сайтка и аларның электронный почтасын аласыз да, шунда җибәрәсез менә ул видеоны. Мин андагы юристлары укысын, прям разжевала. Александр Поляков аны инде ниткән, аның видеосын блокировать иттеләр бу турда.
анда решение Конституционного суда Российской Федерации, анан соң постановление и решение определения, анын видеосын вообще YouTube удалить итти. Ол бик грамотно изложил. Хәзер мин тоже үземнең сүзләр белән әзрәк кенә үзгәртеп, шуның турында яздым. Менә көрәшне башлагыз. Менә бу үзегезнең канәгатьсезлекне белдерергә кирәк. Ризалашырга ярамый. Тоже менә безнең эфирларга чакырыгыз. ЖКХ темасын кабатлап, телебездә армас, аны сөйләрбез. Менә авылда яшәүче кешеләргә бу туры татарча эфирны бирегез. Хәзер бит инде WhatsApp бар, инде WhatsApp аркылы бирә аласыз. Алар карасыннар. Хәзер бит инде әбиләрдә теге андроидлар белән, теге бармак белән итә торган телефоннар белән куллана. Бик әз кешедә инде ул кнопочный телефон хәзер, шулаймы? Ну, менә монда кемнең телефоны кнопочный? Кемнеке кнопочный? Языгыз әле, бармы андый кешеләр? Мин уйлыйм, сезнең тоже современный телефондыр дип. Языгыз әле, пожалуйста. Менә шуңа күрә безнең эфирларны сез WhatsApp-тан бирә аласыз бүтән кешеләргә. Мин бер апа белән сөйләшкән идем инде. Күп сөйләшәбез бит инде, көнгә анда 20-30 звонок, яңа кешеләр танышабыз. Алар инде тоже менә яңа гына әле телефон ниттек алдык. Әле бик белеп тә бетереп булмый. Өйрәнәбез диләр инде. Менә шуңа күрә кнопочный телефонлы кешеләр бардыр ул бәлки, теге интернет белән кызыксынмаган кешеләр анда, кирәксенмәгән кешеләр, алар бардыр. Аларга, конечно, информацияны теге гәҗит листовкалар аша гына җиткерергә була. Но листовкага тоже бик күп информация язып булмый. Күп иттереп язсаң, роликларда аңлаеш иттереп сөйлибез бит инде. Информацияны самостоятельно кеше эзли ала. Но листовканы, например, кеше укыды ди. Ну, дальше все, шуның белән бетә.